Җиргә килә кеше үзе теләп түгел үзе теләп алган вакытында язмышның кулында барып бер уенчык кына бөекме син кеше уйла җирдә язмышның кулында барып бер уенчык кына бөекме син кеше уйла җирдә Язмышның юлларын урап үтәр өчен үзгәртергә аны бармы хакын кеше әллә түзеп гомер буе көрәшмичә генә яшәргәме җирдә кысып тешне яшәргәме җирдә кысып тешне